Так, біздің қонақта Гүлине Шайхи. Гүлине, сен кім? Кім ол Гүлине Шайхи? Блогер ма? Блогер түгіл, мен яратмаймын өзімні блогер деп атағанлары. Бірінші ширатта мен мұғайын шағиредір. Ләкин көпшілік шираттайны мені гілейтелер шағире, актриса, журналист. Қам китап радиосы енді ғафыдарсыз. Шағире турында сіз башладыңыз, шағире yazарға башладыңыз до театры, да? Қашан вообще башладыңыз? Мектепте оқығанда 2011 елы болғай. Мен 10 класста оқығанда мен яза башладым. Мәхәббәт шиғырыйды, анан соң менің жырға үйленді. Анан соң мен театральный институтқа оқырға кірдім де, шунан тағын кетті менің нешіктір. Шуна бірлі әлі де язам енді, Аллаға шүкір. Мен аны үтер деп ойлаған едім. Бір тігі қызық сұнуғынадыр деп ойладым. Ол уақытта мен шулай шағыра болырмын, шиғырлар, жырлар язырмын деп ғымымен қиялланғаным да ой. Қазір неше яшсың? Мен 28 еш. Мен гілінен там еш сұрағанда. Нәрсе деп отала екен ол, менен еш сұрайлар, менің 22 деп айтасым келе. Мен шоқты өзгердім. 22 білен 28 арасында шоқты тұрмыш өттіріп. Өзгердім. Сіздің инстаграмда шындай чувственный, сіз хислеріңіз турында сөйлейсіз, өзіңізнікі турында, башқа кішілер турында. Как это смело очень, қорқмайсыз ма? Нәрседен қорқырға? Хислеріне? Уязвимый быть. Жоқтар. Қорықсам мен аларын сөйлемесейім. Білмеймін нешіктір. Менға гілейтелер енді сені бірақ қошан бәрі өтірелер деп. Менға не дейді шолтырата бірақ шындай пост кірдем. Енді тура етілген. Сен өз өлімің білен өлмесін бәрі өтірелер мені сен қызым. Сенің үшін бұршылып ерті жүрегім бітейінде деп. Қылығы ол мен аны міне бірнеше еді алмайым нешіктір. Білмеймін. Аллах тағала еш ойттырып оралтқан бетейінде мені. Демек, шулай ешірге керек. Негативные язалар ма или какой-то? Язалар. Да, нәрседелер. Бір-екі сирек кіне болырға мүмкін, ол анда нендейдір тілесе, нендей сөздер язмайлар енді. Қотырға айттың шекілі тұйыл олмаймас, яңа деп кіне айттырға мүмкіннер. Бұлай менің өзіме бір қойшын айттырып тұру бәріп әйткенлер yok, кіші ошағына әйткенлерін ішіткенім бар. Лекен менің өзіме әйтмейлер, я болмасалар сторисларына ғына намек меңа, намек есап қына кіртіп қоялар. Мен бетінде оңлаймаймығыз. Ол яқтан психология нелеріне мен қазір мен бітелі шоян не бойынша, гороскоп бойынша андай ебірлеріне мен шық дейізгіне. Мен бұл мен айарар. Мен yüzге қорап әйтмеген демек керекке алмаймен аны. Керек сонамын. Про бывших yazғандыңыз. Бұна 22 шуңа бәйледір әлі. Қазір зрительлерге yazған еді сторис. Классно, когда мой инстаграм читает бывшие бывших, бывшие нынешних, и там нынешние... Динар білен түшкен фоткадан сын кіртілді. Бывшылар турында сөйлерге керек. Юк, кімге адресовали? Білмеймін, мен бейт білем, менің бывшылардан бывшайлар, тігіндей мындай әлі жүрмәген кішінің де бывшайлары мені текшіріп барған. Шоңағына енді тігі олдан қойдым. Меңа приятно. Бар-бір. Білмеймін, мен уақыт әраметіп, мәселен, Элек менә шул 22 яшьләр, 16 яшьләрдә бәлки теге. Все проходили. Деген хәзер белмим, вакыт җитмим, шунда кирип караганым юк. Бер вакыт табып кирип карарга кирәк. Мин бит шигырьне дә ничек язам, Инстаграмга фотка кертәсем килә, мәсәлән, минем. И фоткага басасың, инде кертергә басам да, оригинальный итеп кертәсем килә. И шигырь яза башлыйм, үзеннән-үзе ничектер китә. Минем күп шигырем менә шул Инстаграмга фотка керткәндә менә шулай 5-10 минутта гына язам. Ничектер белмим. Ул шигырьләр каян килә? Шул үзеңнең хисләреңнәнме или үзем кичергәнне генә язам? Гел. Үзең кичергәнне. Менә мин нәрсә кичерәм, шуны язам. Ләкин бар шундый җыр. Сине яратканны ташлама дигән җыр, аны мәрхүм Илмира Сөләйманова җырлаган, инде клипта төшердек. Анда кулларымда бүген газиз балам, янарымда көчле терәгем. Гафу түнеп миңа хатлар язма, юк шул инде миңа кирәгең дигән. Ә клибында аның инде егет белән кыз йөри. Аннан соң балага уза бу кыз. Шуннан соң теге егет әле артист була инде. Мин мондый тормышка әзер түгел дип ул кызны ташлый. Теге кыз бүтән кеше кияүгә чыга, и шул баланы таба, шулай гаилә коралар. Шундыйрак әймәгез. Аннан соң инде нәрсәдер шул сценарийны язгач, кеше ияләшкән минем гел менә күңелдәгене язганга. Гөлинә шундый юл үткән икән дигән сүзләр мин ишеттем. Аборт ясатып шулай. Миңа бер вакыт йөргән егет тә шундый сүзне әйтте. Син бит аборт ясаткансың. Әйтәм, нәрсә? Син аны андыйны язмасыйдың, алай булмаса дип. Ул сценарийның нәрсәгә нигезләнгәнен менә минем бывшы үзе генә белә. Ул аның язмышы.
Сен хай егетің бар ма? Yok. Помню, историю сөйлеген едің сен про то, как укол ясаған едің ерініңе. И өбішірге тұру келді деген укол ясағаным бітті де кетті дей. Ол вақытта бар еді. Андай убышу үшін ол ерім меңа жалқы түгілейді. Ол шақта, знаете ли. Того стоило. Сіз неше есе қалдырасам бітін? Не знаю, так запомнила. Не рекомендую, потому что тебе надо целоваться после уколов сразу. Не знаю. Перманент информации в голове очень много. Перманент язатқан еді мен анда. Білмеймін, шолай керек болғандыр ені. Ну да. Ол бізден соңғы ұшырашу еді. Шай керек еді. Қазір тігі нешектір біз ана білен жүрген біздер кібікті түгіл. Нешектір шық етті бір сөз жете меңа. Ол шул сөзіне әйтті, шақ деді де бүтін әуір. Отключается и все. Бүтін көңілін бүтін қылай резко шақ етіп үзілді, все. Вот кіші бар, уже жоқ. Что бы ни делал, уже все. Да? Шулай. Меймді. Жырлар турында меңа еще интересно. Сен кімге жырлар язасың? Артистларға, жыршыларға. Яздық Илсия білән жыр. Тилі яраты деп атадық біз аны, ол нешіктір менің шул ғашық болу халәтінде туған, шынды яратқан жырым енді менің. Зәрина Хасаншыны білән, ол менің яқын достым да енді, аның білән жырлар язабыз. Дос болған үшін генә түгел. Мен бір қойшанда жырлы білмәген кішіге жыр берге нетем. Бермеймін, ол бит менің көңіл. Тілесе нешік көңіліне тіге. Содан метіп жүрісін келмейді. Зәрина білән яздық, Илназар білән язабыз. Бір қиялым бар еді, менің Илназар білән жыр язасым келейді. Қазір біз енді аның білән достар. Өзі жырлы ма? Зәрина білән? Илназар өзі де жырлы, Зәрина білән дуэтта жырлы. Анасы жырлар екісі. Резда Башарафиеваға мен яздым. Концерттан айында Рауль Абиғалиев білән тоже жырлыялар. Как это происходит? Анда бар енді. Илсия Бадреддинов шалтыратады, қызым. Мені оңай жыр. Тілім сенен оңай. Мәрән, нәк шайды бәйтті. Тыңлаунікі шалтырата Илсия. Қызы давлян хит язған, шәп не язғанды, күй язғанды, сөзлер керекті. Иртә біліңе қадар язы бітірсең, иртәге барып яздырам. Әмен ятам, ауыртып температур білән. Мәйтам, давай. Көңілді шынды ғашық болған халәт, мен аны қоярға керек еді. Кішіге де әйтіп те бұл, мәттегі сөйлеп те кішіге дейін аны аңлайтырған бір түгіл. Мәттем демек шылай керек. Туған жыр. Ғашық болуға ол бәті үйірі түгіл. Сіздің үйірі тұрында сөйлештік, ғашық болып. Недавно ғашық болдыңыз? Ғашық болдым, недавно. Ерті елға сұзылдым менің. О, зәңгәр көзлер. Өлемейді зәңгәр көзлерге. Менен жырда да көзлеріңнің зәңгәрлігі көңілді уята деген. Нешектір білесің ме? Жырға салам да мен міне ол хис бітті. Мен енді жыр язырға да қорқам. Ну что, перерабатывается? Выпускаешь из себя? Білмеймін, мен ол Илсия шулай деп шалтыратқа шейінді. Ерте біләнге қадар яздым, ертеңгі дүтқа қадар яздым. Илсияға жібердім. Енді абетларда Илсияны барып яздырып қайтқаны. Нешектір шынды тиз туды ол біздің. Фабрика песен. Күңелімде орны юк, ойларымда тілімде бар ул. Қарашы от күңеліне исіртәр, bu тилереп ярату. Артистлар білен, кім білен сен дус? Зарина Хасаншына. Илсия білен. Они еще дуслаштығыз? Бек ауыр уақытым бар. Менің жолайсым келе бетінді қазір. Туған күн өткенінде менің. Мен бір қошында туған күн өткерген де жоқ. Мен аны яратмын алай өткергенде. Шалтыратам. Зәрина білен нешіктір сөйлеше башлаған едігенде. Дуслар шеттегі іш бойынша ғына. Шалтыратам, тоттымда нәрсегедер. Өзінен өзі Зәринеге шалтыратам. Мәйтем мен итліде отырам. Бүгін менің туған күн, давай кел, ике отырабыз. Ярар айды қазір келем дейді де, енді келді. Рәхәтнәп шында отырдық. Шунан соң айта Питерға барасым келеді. Әйде Питерға барабыз яңайын қаршыларға. Мен нәрсе, мен бір қойшанда алайды гөрескі. Хоп, шығып кеткен. Ал нешіктір билетлар алдық да біз. Шунан соң кеттік Питерға, шунан соң еш сөйлеше башладық, ішли башладық, жырлар, іште бар, дуслық та бар. Ләкин бұлай қатнаштырмайбыз енді. Менә шул вакытта тұрмыш 180 градусқа өзгәрді да қойды енді Зәрина білән. Менә ниндидер ауыр вакытта ул миңа нык тирәк булды. Аннан соң Илсия белән шулай ук. Ул миңа кайчан Инстаграмда язды. Кызым, миңа синең аккаунтың бик ошый. Әйтә сөйләшә келе, концертка бер эшлис килә синең белән дип. Шуннан сөйләшеп киттек, шулай ук ниндидер авыр вакытларда бик ярдәм итә торган кеше миңа. Хәтерлим, бер миңа 16 Yok, 16 түгел инде, 19. Менә шул 16 яшьтә мин йөри башладым. Бер егет белән инде беренче мәхәббәт иде ул минем. Без аның белән аерылышканнан соң мин ул аерылышуны бик авыр кичердем. Ул вакытта Турбаш жыры хит вакытлар әле Илсияның инде. Бар кешемне җыеп тырпас. Бер ягылып торган
Шул жырны тыңлый идем, тыңлыйм, акыра жырлыйм, анасын Әйе. жылыйм. Шул жырдан мен күч алайдым, менә Шатырган җыры. ничек дип әйтәсең, идәнгә ятып елаган кеше күргәнегез бар, менә шулай иттереп җылым, шул катны авыр иде. Минем моны бер кайда сөйләгән юк инде. Минем ул вакытта сызып куябыз астына. Ул вакытта яраткан кешенең туе минем күршедә генә булды. Мин ишетеп тордым, ничек әши дигәннәр, мин яраткан кеше өчен дип зам белән ничә ел 3-4 ел йөргәндер. Бик авыр кичердем ул яратуны, аны минем якыннар белә. Менә шул вакытта Илсиянең җырларыннан көч алдым. Әни белә иде минем Илсиянең иҗатын яратканны. Ул миңа әйтә иде җылаганда, Илсиягә кара. Әнә Илсия бара бит алга. Менә шулай иттереп әйтә иде ул миңа, шул катны көч бирә иде. Белмим, шуңа күрә Зәринәне дә Илсияне дә бик яратам һәм бик хөрмәт итәм. Иҗатларын да яратам. Кешелекле булганнары өчен дә яратам. Мин бик сойлана торган кеше. Ниндидер мәхәббәтнең мәсьәләсендә дип әйтмим. Ә менә гомумән кешеләрне, бөтен кешене үземә якын җибәрә торган кеше түгел. Ә менә бу вакытта, миңа авыр вакытта Аллаһ Тәгалә менә аларны китерде. Демәк, шулай тиеш булган. Ну, Илсия вообще аның миссиясе шундыйдыр. Без анарга карап, авыр вакытларда. Бик күп кеше, ул бит менә мин шулай. Менә карагыз, бер концертка килә 1200 кеше дип алдык инде, бер көнгә. Ул куя 9 көн, 10 көн концерт. Менә карагыз монда 10 меңнән күпме. Ул бит һәр елны бер шәһәрдә генә шулай булса, күпме кешегә ул көч бирә. Кеше бит аннан көч ала, кеше җылап кайтып китә. Шулай елата да ул көлдерә концертында. Аллаһ Тәгалә безгә биргән шундый кешедер ул. Мин андый ук артистны белмим, теге шул катны көч бирә торган менә һаман. Татар эстрадасында да. Андый артистны теге дус булган өчен, хөрмәт иткән өчен генә дип әйтүем түгел. Мин бик критик дип әйтәләр инде мине. Гел критиковать итәсең дип. Ну дөрсе шулай бит инде менә. Ниндидер бер ягыннан барыбер кемдә булса үрнәк ала. Ул яктан мин бик яратам, тоже менә шул көч артыннан барам ул концертка. Кемне критиковать итәсең син амычны? Кеше кабатлаучыларны. Кемнәр ул, например, кеше кабатлый? Ничек дип әйтим соң инде? Бар бит инде клиплар менә, әймәгез. Ну, клипта бер нинди излеклелек дигән әйбер булырга тиеш. Ул тормышта да булырга тиеш, ул җырда да булырга тиеш, сәхнәдә дә булырга тиеш. Ә монда менә клипны төшергәннәр, әйдә ярарга. Аны эшлисең икән, аны сыйфатлы, яхшы иттереп эшләргә кирәк. Мин аңлыйм, кемнеңдер теге 100 меңлек клиплар төшерә, 150 меңлек клиплар төшерерлек юк. Ләкин 25-30 меңгә дә була инде алай. Үземнең дә эшләп караганым бар, сыйфатлы итеп нәрсәдер төшереп була. Аның өчен кирәк синең янда дөрес кешеләр һәм команда. Була бит менә артистчыга булды. Анда бер дә кирәк түгел. Баянчысы да, мәсәлән, салаватчыга анда бер кем кирәк түгел бүтән. Просто вот басып тора, җырлый булды. Бетте. Шуңа шикел монда да. Ул Зәйнәп апалар, менә аларны сакларга кирәк безгә. Алар сразу занимают пространство, выходят на сцену. Зур артистлар. Менә шундый Хәни апалар бар. Хәзер мин алар җырларын тыңлыйм, ә мин шул концертка барасым килә шундый. Мин бит шигырьләрне дә мин сөйли белмим, менә була бит шундый матур шигырьләр. Көннәрегез үтсен шатлык белән, бәхет белән үтсен анда төнегез. Андыйларны мин сөйли белмим, менә. Ул минем шундый ясалма килеп чыга. Регистратор, да? ЗАГСе. Хәзер сезнең каршыгызда чыгыш ясый Татарстанның халык артисты электеге. Ул минем тавыш шундый чыга, менә андый шигырьләр сөйлим икән, бәхетле шигырьләр минем тавыш шундый чыга. Ә менә мондыйларны сөйләсәм, шулайрак. Нормально дип уйлыйм. Казанда йөрисеңме спектакльләргә, театрларга? Йөрим. Кайсыларына йөрисең? Мин бик еш йөрим. Камал театрына мин яратып йөрим. Айдар Җаппаровка спектакльләрне яратам. Мин сүз биргән идем Айдар Җаппаровтан интервью алганда, спектакльләрне карап барам дип. Менә Әлмәт театры безнең инде киләчәк. Ул әле өйләнмәгән иде дигән спектакль бик әйбәт һәм аткарага. Әлмәткә барып карам махсус. Зәңгәр шәлне караганым юк, ансы өчен оят әле дә караганым юк. Һаман барам дим, гел вакыт җитмәгән димәк. Ул беткәнче барырга кирәк инде. Булай менә соңгы 1-2 айда барганым юк спектакльләргә. Тинчурин театрында Нәзер спектакле бик әйбәт, җылы-җылы карадым шундый. Ул бик актуальны хәзер. Артистларны касын ошатасың? Театр артистларын. Можем не отвечать. Юк инде нишләп әйтәгез, Эмиль Талипов, ул ничектер менә әйтәм бит, гениальный просто. Вообще. А кем ошамый? Кем ошамыймы? Әйе. Теге мосаеп
менә мин алда булырга тиеш, менә миңа карагыз дип теге йөри торган артистлар була инде. Ул Була, сәхнәдә дә була. теге сизелә бит инде. Я же Сәхнә- лучше, я же Әйе. лучше деген. Тормышта да шулай инде сәхнәдә теге барбыр андай артистлар теге аерылып торырга тырышучылар бар. Иҗат ул менә шундый механизм театр. Анда теге аерылып торып булмый. Ул тормыш менә Әйе. шулай анда яшәргә кирәк ничектер. Бар инде шундый театрлар. Берсе бер якка, берсе бер якка, берсе бер якка караган, шуңа уңышсызрак алар дип әйтгән. Шундый бер хыялым бар иде. Әле матур чакта сәхнәдә йөрисе килә. Хәзер театрдан киткәч бит инде ничектер за кадрым мин кала башладым. Шуңа күрә инде бер хыял бар иде. Мен әйтәм, сәхнәгә бүтән чыкмам микән дип инде. Менә Матур ТВ телеканалы тормышка ашырды, үзләрен алып баручы итеп мине алдылар. Белмим, тагын нинди хыялларым минем бар. Күбрәк ниндидер үрләр яуларга иде. Ниндидер ис калдырырлык эшләр башкарасым килә минем. Әллә нинди теге популяр буласым килә дип әйтү түгел ул, әйме? Ниндидер ис калдырырлык эшләр башкарасым килә менә. Татарда бар бит шундый шәхесләр менә. Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Хания Фәрхидиләр менә исемнәрен әйтәсең дә, син аларны аңлыйсың, аларның моңнары колакта. Менә шундый ниндидер берәр ис калдырасым килә. Мин туры сүзле кеше. Шуңа күрә кызык та карарга сезне Инстаграмда. Туры сүзле мин, шуңа күрә мин Галиләгә дә мине бик күпләр яратмый туры сүзле булганым өчен. Кем Әйе. яратмый? Гомумән артистлар арасында да бар, мин бит журналист, интервьюлар да алам, туры сүзле. Мин бит әле концертка барып кайтканнан соң үземчә репортаж жазам, концертыңны карыйм, хэштег белән бит инде мин кертәм, или тагын кычкырып әйтте дип инде минуслардан да язам, плюсларны язам дип әйтим. Ну, безнең артистлар критиканы вообще воспринимать не умеют. Күтәрмиләр, әйе. Абсолютно. Аны күтәрә белергә Даже кирәк. мягкую, объективную уже сразу үләргә җитәләр. Әйе, мин мәсәлән матур итеп кенә мәсәлән әйтеп куям. Данир Сабиров мәсәлән искиткеч бей. Менә шундый Әйе. вау дип карап торасың. Анда ниндидер концертта бар иде. Нәрсә ул? Пародия бар иде. Просто бер пародиядан икенчесенә күчкәндә теге авыр күчү. Мин аны аңлыйм. Мин аны ничектер шулай ерак итеп язып куйдым. Аннан соң ниндидер сторис чыкты. Җырлый белмим инде мин. Биюмә булса да карарга килерсез дигәнме? Бәлки тагын кемдер әйткәндер инде аңа. Ләкин ул теге кеше буларак та Данир Сабиров, әйбәт, яхшы кеше, и артист буларак та ул менә ул биюләр белән бездә алай Данир Сабиров кебек мәсәлән бию белүче артист юк. Ну, шли готовиться, как бы постоянно в труде. Әйе, бар бит шундый артистлар менә просто чыгалар. Әйе, костюм киде дә чыкты да. Алай булмый бит инде ул. Бездә ничек мәсәлән җыр яздырганда да, гомумән ниндидер шигырь, җыр яздырганда бер хотя бы 2 сәгать яздырыр алдыннан ашамаска кирәк. Ул тавышка чыга, авыз шапылдый башлый, әймәгез, ничек кенә ямс яңрамасын, авыз шапылдый башлый. Ул тавышта сизелә. Алар киләләр. Башта аранжировщик белән анда кем студияда кем яздыра. Алар белән башта сөйләшә чәй дәген. Бер 15 минут, ярты саат вакыт кала, әйдә яздырык инде. Ну, алай булмый бит инде, ул бит яшәргә кирәк, әйме? Менә мин гел шуңа аптырыйм. Менә сизелә бит инде рус эстрадасын тыңлыйсың, мәсәлән, кемне тыңлап кайта, Филипп Киркоров белән җанга тия инде, беренче юлыннан ук җанга тия, чөнки алар йөрәк белән, җан белән җырлыйлар. Ә бездә прям ишетелә җыр тыңлаганда авызы шапылдаганы. Прям и кирип бетмиләр инде. Мәхәббәт турында җына берәр тарих исеңә төшерәсең дә, еси син аны яшәп чыкмасаң, ул сүзләрне бездә бит ничек сүзләрнең мәгънәсен дә аңламыйча җырлыйлар. Сора син аны мәсәлән шагыйреннән сора. Бездә авторларга хөрмәт юк та юк инде, как анда шалтыратып сорау бездә аны әйтеп тә тормыйлар. Ну, алай булмый бит инде, ул авторларны кадерләргә кирәктер. Ул ничектер, ул бит тандым. Шигырь языла, көй языла, иногда наоборот, көй языла, шигырь языла. Җырчы, артист сәхнәгә алып чыга. Ну, мин карыйм җырлар чыкканда Инстаграмда бик еш язмыйлар авторларын. Әйе, менә ул яктан тагын хәйтәләр инде Илсияне мактыйсың. Ул яктан Илсия һәрбер җырына яза да куя. Даже сторисына кертәләр икән ниндидер җыр. Ул үзе авторларны шуның көе, шуның сүзләре дип өстәп куя. Менә приятно бит инде ул. Минем үзем өчен түгел, мәсәлән, мин мәйтәм молодец. Менә авторларга ул приятно. Күп авторлар бит инде безнең шагыйрәләр теге олы яшьтә дип әйтим. Алар өчен менә алар шуның белән генә яши, менә иҗат иткәннәр дә иҗатларын күрәләр. Менә өлкәнәгә шулай игътибар кирәк аларга, әйме?
Біз бит үзебездә картаясы, олы буласы кешеләр инде. Барбер безгә дә теге игътибар кирәк. Менә ул вакытта игътибар кирәк вакыт ничектер. Алай язып куйсаң да аларның күңелләре була. Сен Тоже әйтәсеңме критиковать итәм. неләргә, артистларга язмадың дип? Күрәсең, Әйтәм. әйтәсең? Әйтәм, мин отмечать итеп кертегездем. Ул минем хезмәтем. Ничек инде мин отмечать итмичә, минем шигырьләремне теләсә ничек йөртәләр. Мин әле аның күбесен теге сатмыйм да. Просто бирәсең. Просто бирәм җырлый белгәннәр өчен. Әйе. Ул кайтны кыйбат бәягә дә сатмыйм шигырьләрне, әйме? Алар аның белән банкетларда мәсәлән акча эшлиләр. Без бит аның өчен акча алмыйбыз. Алар җырлап йөри, юлларны алабыз. Бер тапкыр түләргә. Кыйбат инде или нәрсә бу? Шулай. Алсыннар да, тотсыннар да алайса үзләре язсыннар. Менә бездә бар үз теге мондый әтәк-сәтәгәләрне сүзләр язалар, мин шагыйрь дип йөрүчеләр. Или аларга хәзер кирәк теге миңа кабатлана торган шундый сүзләр кирәк, тык. Менә бу сүзне кешеләр аңламаячак. Бу сүзне белмиләр. Халәт нәрсә дигән сүз. Ничек сез шундый сүзләрне белмисез? И халыкны мәйтем нишләп теге оңгырага чыгарасыз гомумән. Халыкны тәрбияләргә тиеш артист. Однозначно. Татар телен үстерүдә артистларның өлеше зур. Әйе. Алар аны тарата, әйме? Алар аны таратсын өчен менә ул ниндидер иске онтыла башлаган татар сүзләрен дә кыстырып, хаҗырларны чыгарырга кирәк безгә. Аны без сакламасак, кем саклый соң? Әйе, шигърият в целом аның миссиясы телне саклау, я думаю. Гомумән шул җырларда да халәт нәрсә ияләштеләр хәзер. Мин сине яратам, Әйе. син миңа Сагынам. хыянәт иттең, киттең, кайтам, ярар. Менә бу җырга, бу авыр, бу көйгә ятмаячак. Яткызыгыз. Ә безгә мәсәлән композиторлар көй биргәндә без бит ничектер тырышабыз. Яткызасыз, да. Тырышабыз, әйе. Мин әйтәм, менә сорыйлар икән, җиңел шундый гына җайлы сүзләр булсын дип. Башкаларга, пожалуйста. Күпме балалар аны ятлаячак. Балаларга тел җыраша керә, белмәгән, особенно татар телен начар белгән балаларга, аларга җыраша кертсәң Әйе. телне, бик әйбәт була. Шайтырмәсәң. Кызыксыналар, әйе. Шайтырмасаң ул булмый да. Әйе. Просто дәресләрдә укытып кына ул алай, конечно. Дәрестә дә инде бездә ничек ул мәктәпләрдә ничек бездә шигырь сөйләргә өйрәтәләр. Мәсәлән, мин жюри буларак та әйтәм, конкурсларда, әйме? Бастырып куялар да анда, әнием, мин сине күктәге йолдызларга тиңлим. Синең өчен дөньяда иң җылы сүзләрне эзлим. Мин элеккегә әйбер. Барып җитми ул алай. Менә балалар шулай иттереп үсә. Мин театральныйга кергәндә шулай иттереп сөйләгәнем. Минем сәхнә теле укытучысы Наил Саматович шул катны интекте минем белән. Кем өйрәтте сиңа буларны? Ә мин 11 ел шулай иттереп миңа өйрәткәннәр аны мәктәптә. Әнием, мин сине күктәге йолдызларга тиңлим. Синең өчен дөньяда иң җылы сүзләрне эзлим. Менә күңелдән чыкканны гына әйтәсең икән, ул бит керә. Шунсыз булмый, менә мин китап радиосында да әйтәм, үзебездә күңел белән сөйләбез, миңа гына. Мәйтәм, кемгәдер түгел, бу радио беренчедән, сәхнә түгел. Именно миңа гына сөйләгән кебек итеп сөйләгез. Кеше үзенә дип кабул итсен, шулай үтемлерәк була. Миңа гомумән мөһим түгел кешенең исеме. Ул атказанганмы, халык артистымы, гади кешеме, бөтенесен бердәй тигез күрәм. Һәм тигез аңлатам, менә ничек бар шулай. Бәлки кайберләр өйрәтергә хакым да юктыр, ләкин күпмедер дәрәҗәдә бардыр да кебек, әйме? Менә шулай ничектер әйтәм, аларны да төзәтәм. Менә шулай ярак сөйләгез дип инде. Алар анасын үзәрде. Караймы, булай матур икән дип. Тавышлары уже үзгә. Тыңлаганда мин бит әле җавап бирәм. Аларның халык атказанган артист булулар өчен дә җавап бирәм. Мин ничектер сыйфатсыз продукт чыгара алмыйм. Ладно, алар теге монда сөйләделәр дә киттеләр. Ул бит эфирда барачак. Ул архивта кала торган әйбер. Мин аларның исемнәрендә һәм китап радиосының сыйфатында сакларга тиеш. Ул шулай булмаса эшләп була торган әйбер түгел менә. Ул ниндидер алтын урталыкны табып, бергә шулай килешеп эшләргә кирәк. Минем өчен, мин геләйтәм, Гөлинә Шәйхи булган җирдә һәрвакыт мәгънә һәм сыйфат булырга тиеш. Ул минем өчен теге бик мөһим фактор инде. Шунсыз булмый, чөнки сыйфатсыз әйберләр булай да күп. Ничектер сыйфатлы итеп эшлисе килә. Эшлисе килә. Әйе, менә шул сыйфатлы итеп эшлисе эшләрдә ярдәм итүче кешеләр дә булса, алтын бәясе инде менә шундый кешеләр. Шундый кешеләр булсын ел, менә сине күтәреп алырдай, менә ниндидер идеяларыңны күтәреп алып, ярдәм итәрдәй. Без бит татар телен саклау өчен тырышабыз бөтенебез дә, әйме? Ә кайбер кешеләр дип әйтим, әйме? Менә кара-каршы очрашып та күрмәмешкә салышалар.
Менә бердәм булман, ничектер белмим инде без. Бердәмлек юк дип әйтимез, менә бергәләп эшләң инде, шуны эшлә. Юк, һәр кеше теге юрганны үзенә без яхшырак дип. Булмый инде ул алай, һәр кеше теге үз ягына тарткач. Радиоларда күп мәсәлән, һәрберсенә ничектер алтын урталыкны табып ярдәм итәргә кирәк. Ниндидер проектлар татар телен саклау буенча алай да күп бит инде, әйме? Шушы сүзләремне ишетеп ярдәм итүчеләр табылса, бик рәхмәтле булырым, конечно. Да. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт, супер.